Исәнмесез туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалар хакында. 7 ел дәвамында азгын гамәлләр кылган. Ая киме төзекләндерү остаханәсендә эшләүче ир-ат бәлиг булмаган кызларны көчләүдә гаепләнә. Кеше чыга бузга ибата. Елгада фаҗига коткаручылар Мәләкәс елгасыннан батып үлгән ир-ат мәетен чыгарды. Үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итүче пенсионерларны базар яныннан куалар, сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Мультфильм аша тирә-юньне танып белергә өйрәнәләр. Үзенчәлекле балалар өчен яңа проект эшли башлый. Укучылар беренче медицина ярдәме күрсәтү велосипедта йөрү осталыгы буенча имтихан тотты. Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең шәһәр этабы узды. Чаллыда ая киме ремонтлау остаханәсендә эшләүче ир-ат 7 ел буена җинаять кылган. Ул бәлиг булмаган кыз балаларны көчләүдә гаепләнә. Тикшерү фаразлары буенча 2008 елның июненнән 2015 елның гыйнварына кадәр Эдуард Стагиян беренче тапкыр 6 кызны көчләгән. Бер корбанын ул 10 көн буе фатирында тоткан. Җинаятьтә гаепләнүче 48 яшьлек ир-ат Ершов тукталышындагы җир асты юлында урнашкан менә бу остаханәдә эшләгән. Көздән бирле аның ишекләре ябык. Ир-атның корбаннары 14-18 яшьлек кызлар, барысы да имин булмаган гаиләләрдән, күбесе социаль приютта яши. Иногда они здесь вот выпивали, я часто прохожу, я живу здесь рядышком. Иногда я видела, что они выпивали, но чтобы что-то, ничего. А человека, который там работал, помните? Нет. Ну, вообще-то, то ли, не знаю. Короче, силы, парень. Эдуард Сагиян яшүсмер кызлар белән урамда танышкан, аларга акча биреп фатирын җыештырырга тәкъдим иткән, барырга җирләре булмаса төнгә калырга да ризалаштырган. Фатирларны ул 18 һәм 62 комплексларда арендага алган. Оставшись наедине с потерпевшими, Сагиян представлялся им крупным криминальным авторитетом, после чего избивал и, угрожая расправой, насиловал и совершал в отношении них насильственные действия сексуального характера. В дальнейшем он звонил потерпевшим и под угрозами расправы заставлял приходить к себе, где насилие повторялось вновь. Ир-атның азгын гамәлләре турында полиция хезмәткәрләренә аның белән берникадәр вакыт бергә яшәгән кызларның берсе хәбәр итә. Тикшерү органнары тарафыннан әлеге ир-ат 162 вакыйга буенча җинаятьтә гаепләнелә. Аның эше тиздән судка тапшырылачак. Фәридә Сабирҗанова, Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Сулыклар саклык сорый. Бүген коткаручылар Мәләкәс елгасыннан батып үлгән ир-атны чыгарды. Бу быел Чаллы елга күлләрендә булган беренче очрак. Тик соңгысы булмас кебек, кисәтүләргә дә карамастан балыкчылар боз өстенә күренү дәвам итә. Гәрчә моның куркыныч икәнен белеп торсалар да, шәһәрдәшнең гаиләсе калды. Толырак алдагы сюжетыбызда. Батучы ир-атны очраклы үтеп баручы күреп ала. Ул ярдәм чакыра. Тик коткаручылар килеп җиткәндә шәһәрдәшнең инде гомере өзелгән була. Физиологический человек. Кеше солкын суда нибары 3 я 8 минут исән кала ала. Аннары организм үз функцияларын үти алмый башлый. Батып үлгән ир-атка 45 яшь тирәсе. Ул эш киеменнән була. Төшке ашка өенә кайткан дип фаразлана. Хәзер гаиләсе ялгыз калды. Мәләкәс елгасы боздан арчыла башлаган инде. Ир-ат ни өчен гомерен куркыныч астына куйган сәбәбе билгесез. Бу елгада күпер бар. Кеше бер нәрсә дә күрмичә, менә буз өстенә чыгып китте. Убегайте, лед пошел! Бу кадрлар әле яңа. Татарстандагы сулыкларның берсендә боз чатный һәм балыкчылар белән бергә агып китә. Чаллыдагы күп кенә сулыкларда боз катламы 5 см тирәсе генә. Урны белән 20 см булганнары да бар. Тик ул ышанычсыз. Тик хәвәскәр балыкчылар һаман да гомерләрен куркыныч астына куюны дәвам итә. Җитмәсә бозга балаларын алып чыгудан да курыкмыйлар. Инспекторларны һәм безнең иҗат төркемен күреп балыкчылар качуны кулай күрде. Штрафлардан курыктылар күрәсең. Калынлыгы 7 см-дан кимрәк булган боз өслегенә чыгучыларга 1500 сумнан алып 2000 сумга кадәр акчаларыннан колак кагарга туры киләчәк. А мужчина провалился вот здесь. Там. Здесь думаете вместе. А что? Нормально лед. Вы выбраться не сможете, ненормальный лед. Качып киткән балыкчылар куркыныч зонада булган. Алар да фаҗигадан ерак түгел. Инспекторлар үзләре дә хәзер бозга чыгмый. Шәһәрдәшләргә дә шуны ук киңәш итәләр. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Шилек-шилек бәрәңгіні тибіп жіберділер базар янынан қуалар. Қызыл Яр базары янында үзләре жетіштірген продукция белән сәүдә итүче пенсионерлар безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратып шулай дип зарланды. Бүгінгі көндә дөрес туклану актуаль булса да, экологик чиста продукцияны сату мөмкинлеге аз диялар. Узган елның май айында Баулыда 82 яшьлек пенсионер бәрәңге сату өчен базар җитәкчелеге белән конфликтка кергәч, йөрәге тотып үлде. Чаллыда да кәбестә чөгендер сату өчен пенсионерлар урынны көрәшеп ала. Пенсионерларга үзләре җитештергән азык-төлекне сатырга ярыймы? Хәбәрчебез ачыклады. Все бутылки у меня покатились. И она вон туда меня швырнула. Мария Колесникова һәм базар администрациясе арасында булган әлеге конфликттан соң пенсионер 10 көн өйдә авырып яттым ди. Бүген әле тернәкләнгәннән соң беренче көн эшли. Базар җитәкчеләре аны кибет янында сатып алучыларга комачаулыйсың дип куганнар. Я говорю, я только с больницы. Я на самом деле из больницы вышла, 10 дней пролежало сердце. Я говорю, вы вот меня сейчас вот здесь расстреляйте, я не отойду. Мне надо, говорю, маленько заработать, надо же мне таблетки, надо же мне лекарства выкупить. Бәйләнгән уйыклар, мунчалалар, дару үләннәре, яшелчәләр, киптерелгән һәм кайнаткан җиләк җимешләр. Кайчакта бу товарларны кибет һәм дарухана киштәләрендә дә табып булмый. Һәр пенсионер көн саен иртәнге 7-дән кичке 5-кә кадәр яңгыр һәм кар астында басып торып 100-150 сум акча эшли. Барлык продукция үз көчебез белән эшләп табылган, экологик яктан да чиста ди сатучылар. Бақшам бигейбет 40 сутыйдан артык бәрәңге бақчаларым, анда гүлҗимештә үсә, кура җиләкләре, карлыганнар бөтенесе үдемнекеләр. Менә. Әле җир җиләге дә килеп сатам, җәйлектә җиләк вакытында. Мен пенсия әбит. Пенсия мәдбулгачтан җитмәй, квартирга да түләргә кирәк. Ошарга да кирәк, ошарга да бик кыйбат бит кадам. Базар администрациясе телефон аша сөйләшүдә бу санкцияләнмәгән урында сату итү дип белдерде. Пенсионерлар базарга килүчеләргә комачаулый, эшмәкәрләргә көндәшлек тудыра дип аңлаттылар. Әмма базарда аренда өчен түләп сатучылар бу сүзләрне хупламады. Үзем мен әбиләрдән алам, потому что это антисанитария. Пычрак инде, пычрак. К бабушкам хорошо относимся, они свое торгуют, не свое. Товарына күрә сатып алучысы да табыла. Шәһәрдәшләр әбиләргә каршы түгел. Күбесе кибет киштәләрендә чит илдән кайтарылган яшелчәләргә караганда әбиләр сата торган продукцияны өстен күрә. Кемгә мишәй итәләр? Пожалуйста, барсыз фирмаларның экологик чистый, үзләре үстергән авылда монда бакчадамы. Но я же не мясо покупаю. Мин бит ит алмыйм, яшелчәләрне бик теләп сатып алам, әйтне махсус җирдән генә. Ветеринария контроле белгечләре исә шәһәрдәшләргә кулдан бернинди азык-төлек продукциясында алмаска киңәш итә. Иң элек яшелчәләрнең, җиләк-җимешләрнең һәм ит-сөт продукциясының каян килгәнен ачыкларга кирәк диялар. Сатучыларга да товарны сатыр алдыннан дәүләт күзәтчелек органнарына пробалар тапшырырга, анализлар әзер булгач кына сәүдә итәргә киңәш итәләр. Частное лицо, которое желает Лицензия алу турында сүз дә юк. Әгәр киләчәктә дә бу товарны сатарга теләсәләр, махсус урыннар оештырырга кирәк. Кибет тукталыш яннарында сатарга кирәкми. Иң яхшысы товарны базарда сату дип белгечләр. Бу продукция кеше сәламәтлегенә дә зыян салмаячак. Әмма бу очракта аренда өчен түләргә туры киләчәк. Продукция сатудан кергән керем пенсионерларның чыгымын да капламаска мөмкин. Ә шәһәрнең берничә нуктасында урнашкан ярминкәләргә бару картлар өчен беренчедән җайсыз, икенчедән анда алып барылык товар да юк. Димәк, алга таба да законга каршы барып булса да, ипи-сөтлек акчаны базар һәм кибет ишек төпләрендә эшләргә туры киләчәк. Шулай да проблемадан чыгу юллары бар. Мисал өчен Октябрьский сәүдә үзәге җитәкчелеге бакчачылар сәүдә итсен өчен махсус урын булдырган. Сатучы өлкәннәргә дә уңайлы, башкаларга да комачауламыйлар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда үзенчәлекле балалар өчен мультфильм әзерлиләр. Әлеге игелекле эш белән Кама сәнгать һәм дизайн институты мөгаллимнәре һәм студентлары шөгыльләнә. Проект мультиклары дәресләр урынына дип атала. Ул менталь кимчелекле, ягъни авыр психик үсеш кичерүче балалар өчен. Аларның аралашу сәләтен, җәмгыятькә яраклашуын нәкъ мультфильмнар ярдәмендә үстереп була дип исәпли белгечләр. Проект турында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. На мой взгляд, вот по сценарию, этот поход в лес очень похож на осенний поход в лес. Вот сейчас нам нужно найти очень четко разницу, да, чтобы мы не повторяли одно и то же.
Камы сәнгать һәм иктисад институтында проект әзерли башлауларына инде 1 елдан артык. Унлап кешедән торган иҗат төркеме оешкан. Анда студентлар, мөгаллимнәр, үзләре үк аниматорлар, сценарий авторлары. В специальной программе мы отрисовывали героев. Аниматорлар буларак студентлар Татьяна һәм Аиша эшли. Һәр герой аларның кечкенә генә эмоциясе нәкъ менә алар күзаллавы аша гәүдәләнә. Отрисовывались ноги, руки, все это отдельно. Куллар, аяклар барысы да аерым эшләнә. Алар аннары барысы да махсус программага күчерелә. Ә инде компьютерда без аларны бергә кушабыз. Менә шундый хәрәкәт килеп чыга. Клиплар да үзебез ясадык. Жираф, Танюша һәм Антоша мультфильмның төп геройлары нәкъ менә алар. Проект әйләнә-тирә дөнья дәреслеге нигезендә әзерләнә. Бирдә ел фасыллары белән бергә геройлар өчен хәрәкәтләр дә үзгәрә. Менталь кимчелекле балалар анимацияләр аша җәмгыятьне җиңелрәк кабул итә. Это мультфильм можно посмотреть несколько раз. Мультфильмны берничә тапкыр карап була. Ни дә булса аңлашылмый икән, яны шуңа ук әйләнеп кайтасың. Өйдә дә компьютер аша карыйсың. Ягъни әлеге проект менталь кимчелекле сабыйлар өчен генә дә түгел. Ул хәтта мәктәпкә йөри алмаучы, өйдә укучы балалар өчен дә файдага булачак. Мультфильмда жираф яшь шәһәрдәшебез Ростислав Тавышы белән сөйли. Малай үзе дә үзенчәлекле бала, тик бу аңа иҗат төркемендәге коллегалары белән бер рәттән эшләргә кумычаламый. А жирафика озвучивает мальчик Ростислав. Ростислав башкалар шикелле үк ритмда эшли. Анда бернинди үзен аерып кую дигән нәрсә юк. Бу безнең өчен дә бик күңелле. Дөрес, малайның сөйләме бераз үзенчәлекле, әмма мөмкинлекләре чикле балалар аны яхшырак та кабул итә. Бу алар өчен норма санала. Камы сәнгать институтының әлеге проекты менталь кимчелекле балаларның да иҗат эшендә менә дигән итеп катнаша алуын тагын бер кат раслый. Бары тик теләк һәм җәмгыятьнең аларны кабул итәргә әзер булуы гына кирәк. Лесен Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең шәһәр этабы узды. Әлеге чара кысаларында укучылар юл хәрәкәте иминлеге буенча үзләренең белемнәрен күрсәтте, беренче медицина ярдәме күрсәтү, велосипедта йөрү осталыгы буенча имтихан тотты. Бәйге нәтиҗәләре буенча иң яхшы командалар шәһәр данын республика күләмендә яклаячак. Беренче карашка велосипедта йөрүнең бернинди авырлыгы да юк, әмма укучыларга төрле каршылыклар аша да узарга кирәк. Өстәвенә һәр хәрәкәт автоинспектор күзәтүе астында барлык хаталар да теркәлеп бара. В нашей школе мы тренировались. Без мәктәптә озак әзерләндек, хәзер яхшырак йөрибез инде. Я очень хорошо готовилась. Айлар буена әзерләндем, хәзер бәйгедә катнаша алам. Мы сегодня будем кататься. Каршылыклар аша йөриячәкбез, 8 ясыйбыз, дөрес туктарга өйрәнәбез. Велосипедта йөри белү генә аз. Шәһәр урамнарында ике тәгәрмәчле транспортта курыкмыйча хәрәкәт итү өчен медицина ярдәме күрсәтә белү һәм кагыйдәләрне үтәү мөһим. Беренче 3 урынны алучы укучылар велосипедта йөрү өчен файдалы бүләкләр алачак. Все получают комплекты защитных средств. Велосипедта йөргәндә җәрәхәтләнүдән сакланучы әйберләр, фонарьлар, яктырткыч элементлар бүләк итәбез. Җиңүчеләр шәһәр данын республика күләмендә яклаячак. Куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең киләсе этабы майда үтәчәк. Биредә шәһәрдән 5 команда катнашырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, сез яңалыклар чыгарылышын карадыгыз, юлларда сак булыгыз, исән-мин булыгыз.